Бу кул өчен, ясар өчен безгә төсле картон, ак кәгазь бите, фломастерлар, кайчы, гади карандаш, агач таякчык һәм ике яклы скотч кирәк булачак. Иң элек төсле катыргыны алабыз һәм аның арткы ягында йомырка рәсемен ясыйбыз. Ул овал формасында. Картоныбызны икегә бөклибез һәм кайчы ярдәмендә йомырка рәсемен кисеп алабыз. Дуслар, бер кисүдә 2 йомырка килеп чыкты. Йомыркаларны бер-берсе өстенә куябыз һәм иске йомыркада гади карандаш ярдәмендә чатнаган эзләр ясыйбыз. Алар безнең өчпочмаклар формасында. Кайчыны алабыз һәм шул эзләрне пөхтә итеп кисәбез. Йомыркабыз менә шундый 2 өлешкә бүленде. Фломастерларга да вакыт килеп җитте. Үзебезгә ошаган матур, якты төсләрне алабыз һәм йомырканы төрле бизәкләр белән бизи башлыйбыз. Әлфия апа йомырканың кызыл түгәрәкләр белән бизәргә булды. Дуслар, сез исә үзегезгә ошаган теләсә нинди бизәкне сайлый аласыз. Фантазияңызны эшкә җигегез, рәхәтләнеп иҗат итегез. Йомырканың киселмәгәнен алабыз һәм аны ак кәгазь битенә куеп, гади карандаш белән өстеннән әйләндереп чыгабыз. Ак кәгазьдә дә менә шундый овал изе калды. Хәзер йомырканың эчендә туры почмаклык рәсемен ясыйбыз һәм туры почмаклык эченә без инде динозаврыбызны ясарга тырышачакбыз. Динозаврлар төрле була. Без Әлфия апа белән менә шундый елмаеп тора торган матур динозаврны ясап куйдык. Сез инде үзегезнең күңелегезгә хуш килгән теләсә нинди динозаврны ясый аласыз. Фломастерларны алып, динозаврны буяуга керешәбез. Аның эче сары төстә, ә гәүдәсе яшел. Дошманнардан саклану өчен очлы энәләре дә бар. Без аларны ерактан күренеп торсыннар өчен кызыл төскә буйыбыз. Кара фломастер ярдәмендә динозаврның ян якларын әйләндереп чыгабыз. Аның кулларын, күзен ясыйбыз. Кайчыны алабыз һәм динозавр рәсемен кисеп алабыз. Дуслар, кайчы белән эшләгәндә сак булыгыз. Детальләрне кисәргә авыр булса, әти-әнигездән, абый-апагыздан ярдәм сорагыз. Динозавр әзер. Хәзер инде детальләрне җыя башлыйбыз. Агач таякчыкны алабыз һәм 2 яклы скотч ярдәмендә динозаврны аңа ябыштырабыз. Йомырканы шулай ук безгә җыеп куярга кирәк. Моның өчен без аның киселмәгән өлешен алабыз һәм аңа 2 яклы скотч ябыштырабыз. Скотчны йомырканың кырыена гына ябыштырырга кирәк. Динозаврны йомырка эченә урнаштырабыз һәм йомырканы киселгән өлеше белән каплыйбыз. Дуслар, динозавр йомыркадан кирип чыгып йөрергә тиеш. Тикшереп карагыз. Йомыркадан динозаврның башы гына күренеп тора. Менә йомырканың иң иске өлешен аның баш эченә ябыштырып куябыз. Уенчыгыбыз әзер.
Сез дә үзегезгә шундый кул эше ясагыз һәм рәхәтләнеп уйнагыз.